Hayırlı erте, elinin tüp телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Республикада вакцина ясау дәвам итә. Түбән Камада янгын сөндерү бүлеге хезмәткәрләре дә коронавируска каршы прививка ясатты. Коткаручылар вакцина ясатыр алдыннан табибка күренгәннәр, температураларын, кан басымын үлчәгәннәр. Беренче булу вакцинаны шәһәрнең 50нче янгын сөндерү бүлеге җитәкчесе Илдар Захидуллин ясатты. Гомумән алганда анда 263 кешене вакцинацияләгәннәр. Бу прививка безгә бик мөһим, чөнки безнең хезмәт кешегә ярдәм итү хезмәте. Шуның өчен без үзебез чирләмәскә тиеш. Безнең чирләргә хакыбыз юк. Шуның өчен безнең коллектив иммунитеты кирәк. 1 апрельдә хәрби хезмәткә язгы чакырылыш башланды. Һәм ул 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Татарстан егетләрен гадәттәгечә илнең төрле төбәкләренә җибәрәчәкләр, ә бүген 2 апрель көнне Татарстанда хәрби хезмәткә чакыру буенча кайнар линия эшли. Чакырылучылар һәм аларның ата-аналары үз сорауларына җавап алачак. Республика халкының сорауларына Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле һәм республиканың хәрби комиссариат хезмәткәрләре җавап бирә. Кайнар линия бүген кичке сәгать 4-кә кадәр эшли. Телефон номерын экраннарда күрә аласыз. Актаныш районында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан балалар арасында киләчәккә адым дигән фестиваль узды. Фестиваль кысаларында 21 гасыр кулибиннары Бөтен Россия яшь уйлап табучылар олимпиадасының, All Skills Россия юниор бәйгесенең балта эше һәм тегү эше компетенциялары буенча район этапларында һәм мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен иң гади автомодельләр республика ярышларында җиңүче укучылар бүләкләнде. Шулай ук һөнәри дебют Актаныш технология техникумы студентлары арасында үткән үз һөнәренең остасы бәйгеләрендә иң яхшылар ачыкланды. Киләчәккә адым балалар фестивалендә балаларның кул эшләре, иҗат проектлары күргәзмәсе дә эшләде. Күргәзмәдә проект авторлары белән иҗади багланышлар булдыру, сатып алулар өчен дә мөмкинлекләр тудырылды. Biz balalarını hünerge iretip bir zor savablı iş işleyimiz. Rüseytlerinin bütünüsü de akademikte bulunmaz, bütünüsü de yukarı bilimde de gerek olmaz. Nu hünerli kişi bir vakitte de çoğalmıyor. Şu an göre mınav başlandan bizim başlangıç ol bir savablı işimiz alga tabada anı devam edecek. Biz yıl sayın olimpiyada җиңүчеләрне kutlayız. Büyük zor etip kutlayız. İşçiler var, ikizler var. İlk mınav hüneristlerden biz anlam kim derecede kutlarga teşvik kütükten uyuштырылган festival bu. Соңгы арада балаларга телне, гырыф гадәтләребезне мирас итеп калдыру өчен төрле проектлар гамәлгә ашырылып килә. Шуларның берсе Татарстан президенты каршындагы телләрне саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән оештырылган җырлы биюле Салаватик дигән балалар проекты. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Баланы ана телендә камил сөйләшә белгән, үз милләтен хөрмәт итүче шәхес итеп тәрбияләүдә татар балалар басмалары зур урын алып тора. Татарстан Республикасында төрле яшьтәге балалар өчен Салават күпре һәм Сабантуй журналлары нәшер ителә. Бүгенге көндә бу басмалар мультимедия үзәге булып тора. Журнал нәшер итүдән тыш, редакция YouTube проектларны да тормышка ашыра. Хәзерге вакытта саф татар телендә шундый 10 проект эшләп килә. Салаватик алар арасында иң популяр, үз тамашачысын тапкан җырлы биюле проект. Проектның исеме Салаватик. Бу Салават күпре журналының чираттагы проекты һәм без аны быел февраль айында инде башлап җибәрдек. Асылы ниде? Димәк, быел чыгачак 16 җыр. Алар барысы YouTube каналда. Һәм нинди җырлар дигәндә дә җавап бик гади. Бу үзебез кичкенәдән яратып җырлаган җырлар. Заманча алымнарны кулланып, аларга үзебезнең милли мирасыбызны җиткерәсебез килә. Һәр проектның нигезендә бала тәрбияләү бурычы булган кебек, Салаватикта үсеп килүче буынны моңлы һәм шаян җырлар аркылы тәрбияләүдә мөһим урын алып тора. Проектның төп максаты күпләр кичкенәдән тыңлап, җырлап үскән татарча балалар җырларын яшь буынга аңлаешлы формада өйрәтү, таныту. Балаларны Казан филармониясе солисты Гөлназ Гафурова әзерли, Чулпан Закирова аларның биюләре өстендә шөгыльләнә, аранжировкаларны Руслан Амиров, бик талантлы композитор, әзерли. Менә шундый матур дус команда белән без Татмедиа Junior проектлары кысаларында әлеге менә бу тапшыруларны чыгара башладык. Менә безнең Салаватикларның үзләрендә күреп була, монда җырларның тексты һәм ноталары шулай ук бирелгән. Әмнәмдә QR код аша инде YouTube каналда әлеге проектны карап та булачак.
Проект кысаларында барлыгы 16 җыр планлаштырыла. Шуның 5-се инде YouTube киңлекләренә таралып, 10 меңнән артык карау җыйган. Алия Галиуллина, Вадим Исламов, Татарстан яңалыклары. Югары уку йорты студентлары арасында ел сайын үткәрелә торган 12-нче яз гүзәле 2021 матурлык һәм талант бәйгесенең финалына багышланган матбугат конференциясе узды. Әлеге проект яшьләргә эстетик һәм патриотик тәрбия бирү максаты белән студентлар инициативасы ярдәмендә тормышка ашырыла. Бу масштаблы конкурс яшьләр арасында татар телен һәм аның мәдәниятен саклауга юнәлдерелгән. Казан шәһәренең 8-нче югары уку йортында белем алучы 10 кыз финалга үтте. Конкурс программасы 5 этаптан тора: үз-үзеңне презентацияләү, кулинария һәм интеллектуаль этаплар, милли костюм, иҗади конкурс. Җиңүче исеме 7 апрельдә билгеле булачак. Барлык активлыкны социаль челтәрләрдәге конкурсның рәсми битләрендә онлайн карарга мөмкин. Хәзер туган телләр, татар телен өйрәнү проблемасына шул максатка күп кешеләр куела. Күп мөмкинлекләр бар. Менә актык берничә елда, 1-2 елда дип әйтик. Энергия институтта менә шушы бәйгене әйтик, алар инде 12 еллык шушы проблемаларына уйлап, кайгыртып, менә шушындый төрле проектлар чыгаралар иде һәм менә шул чиратта яз гүзәллеге. Түбән Камада иң яхшы Коръән укучыны ачыкладылар. Бәйге балалар арасында узды. 63 малай һәм 40-тан артык кыз изге китап сүрәләрен яттан һәм дөрес итеп укуда көч сынашты. Аларның чыгышларын бәяләргә Казаннан тәҗрибәле белгечләр килгән иде. Коръән уку бәйгесеннән Альбина Валиева репортажы. Хәмзә Әглиуллинга 6 яшь изге китапны теле ачылуга ук өйрәнә башлаган. Бүген үзенең белемен Коръән уку бәйгесендә сынап карарга була. Конкурс Түбән Кама Үзәк мәчетендә уза. Анда 63 малай сүрәләрне яттан һәм дөрес итеп уку буенча көч сынаша. Бүген без бөтен кеше мусульманнар катнашты. Авыр булды кайбер моментлар. Сдавать итә алдым сүрәләрне. Бүген көнгә әзерләндем һәм мин беренче урын алырга хыялланам. Мин, конечно, переживать иттем бераз инде һәм веселегәч әйбәтрәк булды. Бәйге төрле яшь категориясы буенча уза. Иң кечкенә катнашучыга 3 яшь булса, иң олысына 15. Кызлар арасында конкурс Ихлас үзәгендә оештырыла. Изге китапны әһәңле дөрес итеп укырга 40-тан артык яшь мөслимә теләк белдерә. Аларның чыгышларын тәҗрибәле белгечләр бәйли. Без бәйгене 7 юнәлештә үткәрдек. 7 юнәлештә үтте ул. Аерым кечкенәләр өчен, аерым зурраклар өчен. Һәм дә инде безнең кунакларыбыз да булды. Жюри рәисләре безнең Казаннан килделәр, муфтияттан килделәр. Бөтен дөнья Коръән хафизлар әзерләү оешмасыннан да представительләре бар иде. Бер яктан без әйтәбез, бу сынау дип. Балалар өчен сынау, ә безнең өчен шау. Хәтта әгәр дә безнең балабыз, әгәр дә безнең онугыбыз, әгәр дә безнең кызыбыз, малаебыз мисал өчен нинди урын алмаса да, катнашу үзе бер Аллаһка рәхмәт. Бәйге нәтиҗәләре буенча җиңүчеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырыла. Сүз уңаеннан катнашучыларның берсе дә буш кул белән китми. Һәр балага Коръән китабы өләшенә. Альбина Вәлиева, Фәнис Кадыров, яңалыклар. Изге Рамазанга да күп калмады. 13 апрельдә мусульманнар өчен көтеп алынган Рамазан ае башлана. Аңа әзерлек турында Республика мусульманнары Диния нәзарәте гөләмәләр һәм казыйлар шурасының киңәйтелгән утырышында фикер алыштылар. Беренче тәравих намазы 12 апрельдә ястү намазыннан соң укылачак. Искәртеп узабыз, Рамазан мусульман календарының 9-нчы айы. Бу айны дин тотучылар уразада үткәрә. Ягъни тәүлекнең якты вакытында таңнан алып кояш баешына кадәр ашамыйча тыелганнардан тыелып торалар. Ай азагында ураза гаетен билгеләп үтәләр. Быел аны бәйрәм итү көне 13 майга туры килә. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саулашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.